على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Син әйтте, әгәр дә диңгез Раббымның сүзләрен язу өчен кара буяу булган булса, Раббымның сүзләрен биткәнчә хәтле диңгез бетәр иде. Хәтта без аның шикелле башка бер диңгезне ярдәмче буларак алып килсәк тә. Каһф сурасы 109 аят. Аллаһ субханаһу ва тааля менә бу аятларда күрсәтә аның шиксез белемен. Мисал өчен китерәм, әгәр дә безнең арабызда иң белемле кешене алсак, һәм кара буяу биреп язарга кушсак, бәлки 1-2, бәлки 10 чиләк бетердер. Ә монда диңгез бер генә түгел, берничә булсын да, бөтен Аллаһның сүзләрен язып булмас. Шуңа бу күрсәтә әлбәттә Аллаһның белемен. Һәм башка аятта Аллаһ субханаһу ва тааля безгә аят китерә. Әгәр дә җирдәге бөтен агачлардан Аллаһның сүзләрен язу өчен каләм ясалса, бер диңгез биткәннән соң аңа тагын 7 диңгез өстәлсә, Аллаһның сүзләре бетмәс иде. Дөреслектә Аллаһ җиңүче хикмәтле зат. Лукман сурасы 27 аят. Аллаһ субханаһу ва тааля әлбәттә белемен без үз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Һәм менә шул белеме белән Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә 2 дөньяның бәхетен тели. Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезне ярата, һәм Аллаһ субханаһу ва тааля беркемгә дә, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Ул һәрбер кешегә бәхет тели. Чөнки мәхәббәт ягыннан бер кеше дә безне алай каты яратмый. Аллаһ субханаһу ва тааля яратканча кадәр. Аллаһның ярату дәрәҗәсе белән бер кешене дә чагыштырып булмый. Әгәр дә бөтен кешеләр җыелсалар да, аның мәхәббәтләре якында тормый. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля шул белемен безгә күрсәтеп, безгә 2 дөнья бәхетен тели. Бу дөньяда бәхетле булыгыз ди, һәм киләчәктә дә бәхетле булыгыз. Ләкин бер шарт бар. Ихфазулла яхфазук. Аллаһны саклагыз, Аллаһ субханаһу ва тааля шул вакытта сезне саклар. Ничек без Аллаһны саклыйбыз? Бит Аллаһ тааля беркемгә дә, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Аллаһның канунын саклагыз. Ягъни тормышыгызга ашыктырыгыз, кертегез тормышыгызга Аллаһның кануннары. Шул вакытта Аллаһ тааля сезне саклап тора. Менә нәрсә турында сүз бара. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безгә белгертә, нинди адымнар белән без бәхеткә ирешә алабыз. Ахирәттә дә, бу дөньяда да. Бер вакытны Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килеп әйтә: "Я Аллаһның илчесе" ди. Дөреслектә мин намаз укырга Аллаһның ризалыгын таләп басам. Аллаһның ризалыгын таләп итеп басам. Ләкин дә шул вакытта кешенең күрүләрен дә яратам ди. Һәм шул вакытта Аллаһ субханаһу ва тааля аят индерә. "Кул иннама ана башарун мислукум юха илайя аннама илаһукум илаһу вахид. Фаман кана ярджу лиқа'a раббиhi фалья'мал 'амаlan салихан ва ла юшрик би'ибадати раббиhi ахада." Син әйтте, мин бары тик сезнең кебек кеше генә. Миңа сезнең гыйбадат кылырга лаеклы затыгыз бер. Дип яшерен хәбәр килә. Кем Раббысы белән очрашуга өметләнсә, яхшы гамәл кылсын һәм Раббысына гыйбадат кылганда бер кемне дә аңа тиңдәш кылмасын. Каһф сурасы 110 аят. Ягъни нинди гамәл кылмыйк, намаз турында гына сүз бармый. Ә нигә тиңә игезлек кыласың икән? Танышыңа, иптәшеңә, хатыныңа, иреңә бер ният булырга тиеш Аллаһ ризалыгы өчен. Шул вакытта аны атасың. Шул вакытта аны бу тормышта да атасың, киләчәктә дә. Ни өчен? Мисал өчен китерәм. Әгәр дә хатын хакын үтисен икән, Аллаһ ризалыгы өчен, ул сиңа үтәми, син анарга дошманлап, син миңа эшләмисең икән, мин сиңа да эшләми бит тормыйсың. Ни өчен? Чөнки син кылган гамәлеңне Аллаһ ризалыгы өчен кыласың. Кыямәт көнне әҗрең булыр өчен, һәм кыямәт көнне хатының син үз хакын синнән алмас өчен. Шул вакытта дөрес була. Иптәшеңә ярдәм итәсең икән. Ярдәм иткәндә син бит Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм итәсең. Исеңдәме? Мин сиңа вакытта булышкан идем, сиңа хәзер булышмыйсың дигән сүз булмас өчен. Шул вакытта аны атабыз бу дөньяда да, киләчәктә дә.
Шул вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу дөньяда да дәрәҗәбезне күтәрә, һәм киләчәктә дә дәрәҗәбезне күтәрә. Кем яратмый, әгәр дә кеше игелек кылганда, аның артыннан синнән бер нәрсә көтмәсә, көтмәгән кеше. Көтмәгән кеше булса, яисә көткән кешеме дәрәҗә ягыннан безнең алыбызда зур дәрәҗәдә булыр микән? Әлбәттә, әгәр дә кеше игелек кыла, һәм бездән бер нәрсә көтми, без анарга аны зурлап карыйбыз. Чөнки моның холкысы зур дәрәҗәдә. Инде әгәр дә кеше безгә изгелек кылып, мен сиңа изгелек кылдым, киләчәктә син миңа ярдәм итәрсең дигән хис белән, ният белән изгелек кылса, шул вакытта җәмәгать әлбәттә без моны белсәк, бу кешенең дәрәҗә безнең күзебез алдыбызда әлбәттә төшәчәк. Шулай Аллаһ Субханаһу ва Тааля яраткан бу табигатьне, адәм балаларын. Шуңа күрә генә телибез икән, дәрәҗәбезне, бәхетне һәрбер гамәл, ни генә кылмый гамәл, Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш ул әлбәттә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля башка аятта безгә хәбәр бирә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Иннәлләзина аману ва амилус салихати канат лахум джаннатул фирдауси нузула халидина фиха ла ябгуна анха хивала. Дәреслектә иман китергән һәм изге гамәлләр кылган кешеләргә Фирдаус бакчалары яшәү урыны булачак. Алар анда мәңге калачаклар, аннан күчеп китәргә теләмәсләр. Кәһф сурасы 108 аят. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә монда ике нәрсә күрсәтә. Беренче иман. Җәннәткә керүгә беренче шарт ул иман. Әлбәттә, иманлы кеше булса, барбер ул изгелек кыла. Нинди генә булмасын. Ниятсенә. Бәлки намаз укымыйдыр, гунах булып тора әлбәттә. Ләкин барбер нинди изгелек кыла. Аллаһ кабул итсен. Һәм Аллаһ Тааля намазларга бастырсын. Инде әгәр дә без телибез хисапсыз җәннәткә керергә, анарга өметләнергә, Аллаһ Тааля икенче нәрсәне булдыра. Ва амилус салихати, изгелек кылу. Изгелек кылсак, җәннәткә керү генә түгел, иң зур дәрәҗә ул Аллаһны күрү. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә безгә хәбәр бирә. Ида дахала ахлул җаннати җанна. Әгәр дә ди җәннәт әһелләре җәннәткә керсәләр, инде керделәр алар. Ва ахлун нарин нара. Җәһәннәм әһелләре җәһәннәмгә керделәр. Нада мунади я ахлал җанна. Аларга мураҗаат ителер. Эй җәннәт әһелләре ди. Инна лакум индаллаһи мав'iдан. Сезгә ди Аллаһ алдында бер вәгъдә бар ди. Аллаһ тарафыннан бер вәгъдә бар ди. Юриду ан юнҗизакумуh. Аллаһ Тааля сезгә ирештермәкче була алар аны сезгә. Шул вакытта җәннәт әһелләре нәрсә әйтәләр? Фаякулун. Ма хуа? Нәрсә ул? Алам юсаққил мавазинана. Аллаһ Тааля безнең мизаннарыбызны авыр кылмадымы ни? Изгелек мизаннарын. Ва наджана минан нар. Һәм җәһәннәм утыннан безне сакламадымы ни? Һәм фаюкшафу ал-хиҗабу анху. Һәм аларга Аллаһ Тааля ачылыр ди. Алар Аллаһны күрерләр. Аллаһка карарлар. Валлази нафси бияди. Минем нәфсем кулымда булган зат белән ант итәмен ди Аллаһ Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Ма а'тахумуллаһу тааля шай'ан. Аллаһ Тааля аларга бирмәде. Моннан тагы да яхшырак, моннан да зуррак, моннан да тагы яратымлырак. Ахабба илайһим мин назри илайһи илля магар Аллаһка карау. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәшул Аллаһ караудан да зуррак нәрсә җәннәт әһелләренә бирмәде. Шуңа күрә Аллаһ Тааля һәрбер безгә насыйп итсә иде, нәшул җәннәт әһелләренә булырга һәм җәннәткә кереп аны күрүчеләрдән булырга Раббыбыз һәр безгә дә насыйп итсә иде. Субханака Аллаһумма ва бихамдик, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Валлаһу